Атнаның беренче көнендә иртән иртүк Гайсә үледән терелеп торгач, иң элек Магдалалы Марьямгә күренде. Гайсә бу хатынның эченнән җиде җине куеп чыгарган иде. Марьям Гайсәне күрүе турында элегрәк Гайсә белән бергә йөргәннәргә хәбәр итте. Алар хәсрәткә төшеп, елап утыралар иде. Һәм алар Гайсәнең исән булуына һәм Марьямның аны күрүенә ышанмадылар. Шуннан соң шәһәрдән китеп барган ике шәкертенә Гайсә башка кыяфәттә күренде. Алар кире кайтып, калганнарына хәбәр иттеләр, әмма аларга да ышанмадылар. Ниһаять, 11 шәкерте ашап утырган чакта, Гайсә аларга да күренде. Ышанмаганнарына һәм көннәре каты булуына ул аларны шелтәләде. Чөнки алар үледән терелеп торган Гайсәне күрүчеләргә ышанмадылар. Ул аларга әйтте: Барыгыз, бөтен җир буйлап барлык кешеләргә яхшы хәбәрне таратыгыз. Иман китереп суга чумдырылу йоласын үткән кеше коткарылачак. Ә иман итмәүче исә хөкем ителәчәк. Иман китергәннәр мондый галәмәт билгеләре күрсәтерләр. Алар минем исемемне әйтеп, җеннәрне куып чыгарырлар, яңа телләрдә сөйләшерләр. Кулларына еланнарны алсалар яки әгү эчсәләр, аларга зыян килмәс. Авыру кешеләрнең өстенә кулларын куйсалар, алар савыгырлар. Шулай дигәннән соң Ходай Гайсә күккә алынып, аланың уң ягына утырды. Ә шәкертләре китеп, бөтен җир буйлап яхшы хәбәрне таратып йөрделәр һәм Ходай аларга ярдәм итеп торды. Аларның сөйләгәннәрен илаһи билгеләр белән раслады. Слава тебе, Боже, слава тебе. Шөкер сиңа, Аллабыз, шөкер сиңа.